Исәмісі эфирда Татарстан хәбәрләренең махсус чыгарылышы. Бүген Россия Дәүләт Думасының 8-нче чакырылышына депутатлар сайлауның 3-нче соңгы көне. Алдагы 2 көндә республикада тавыш бирүчеләрнең 57,5% участокларга килгән. Россия буенча бу сан 31,51%. Сәгать иртәнге 8-дә илдә сайлау участоклары ачылды. Татарстанда алар 2810, хәзер безнең хәбәрчебез Мәскәү районындагы 155-нче сайлау участогында эшли. Ул монда беренче тавыш бирүчеләрне каршылады инде. Илдар, сайлауның соңгы көне ничек башланып китте? Хәерле тәфәнис, хәзерге вакытта без Казанның 155-нче сайлау участогында бергә инде бинашына килеп кергәнчек, урамда дәртле көйләр яңгырап тора. Сайлау участогы күргәнебезчә менә шулай зур спорт залында урнашкан, якты, иркен сайлаучылар өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Хәзерге вакытта безнең янәшәбездә әлеге участокның, сайлау участогының рәисе Рәмзия Рәфис кызы, әйтеп китсәгез, үзегезнең участокта сайлау барышы ничек бара? Безнең 155-нче сайлау участогында сайлаулар инде бүген 3-нче көн бара. Җомга көнне безнең сайлаучыларыбыз бик күп килделәр. Сайлауларның 3 көн булуы сайлаучылар өчен бик уңайлы. Алар эшкә барганда, кайтканда, бакчага барганда, кайтканда кирип чыга алалар. Бүген сайлаучыларыбыз тагын күп килер дип көтәбез. Чөнки безнең ярминкә оештырылган, грипптан вакцина ясау оештырылган. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде менә аңлашылганча, коронавирус таралу куркынычы белән бәйле барлык саклану чаралары, иминлек чараларда төгәл итеп үтәлә. Кергәндә үк һәр кемнең тән температурасын үлчиләр, шулай ук битлекләр булуда төп шартларның берсе. Биргә килгән беренче сайлаучылар белән бездә әңгәмә кырдык. Әйдәгез аларның фикерләрен бергәләп тыңлап үтик әле. Зур бәйрәм насыйлар електән. Шулай калган. Бер сайлауда калдырган юк, Аллага шөкер. Яхшы кайфләр, бөтенесе дә яхшы монда. Бөтенесе дә әйбәт. Бөтенесе дә шулай эшләделәр, ничек инде кирәк. Халыкның кәефе күтәренке, Казанның 155-нче әлеге сайлау участогында 3 көн дәвамында тавыш бирергә 2200 кеше теркәлгән. Әлегә шундый мәгълүмат иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, Фәнис сүз сиңа. Рәхмәт Илдар, турыдан-туры элемтәдә минем хезмәттәшем Илдар Сафиуллин иде. Иртәнге 8-дә бердә мәгълүмат үзәгендә журналистлар янына үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев чыкты. Ул шушы сәгатькә булган иң соңгы соннарны җиткерде. Татарстанда сайлауның 2 көнендә участокларга әйтеп китүебезчә 57% кеше килгән. Аеруча яшьләр актив дип белдерде Андрей Кондратьев. Алар тавыш бирүдә дә теләп катнаша, күзәтүчеләр арасында да яшьләр бик күп икән. Сайлау республикада гадәти режимда бара, ди комиссия рәисе. 2810 участокка 5000 камера куелган. Кайбер районнарда ут сүнеп алу сәбәпле алар туктап калган мизгелләр булган, әмма бу өзеклек тиз төзәтелә ди ул. Соңгы төндә шундый 7 очрак теркәлүендә әйтеп узды, шушы ук вакыт тавыш бирү барышына гомуми бәя бирде һәм кешеләрнең өйгә еш чакырылуын әйтте. Голосование, все я уже сказал, проходит в штатном режиме. Есть отдельные обращения и звонки со стороны наблюдателей и избирателей. По всем заявлениям оперативно проводятся проверки. Я уже вчера тоже говорил об этом, повторюсь, что повышенный интерес к голосованию на дому, и мы понимаем, что люди, многие действительно в пандемии вносят свои корректировки. Люди, кто-то находится на удаленке и находится дома и боится общественных пространств и дает заявления такие участковой избирательной комиссии. Дәүләт Думасында ничә депутат, алар нинди вакыт аралыгына сайлана һәм федераль җыенның түбән палатасы нинди вәкаләтләргә ия? Россия Дәүләт Думасы эшчәнлеге турында тулырак Илгиз Шакуров сөйләде. Дәүләт Думасы Россиядә булган 2 парламентның берсе. Аның составында 450 депутат. 225-е бер мандатлы округлар буенча, ягъни бер округтан бер депутат исәбеннән тагын 225-е сайлаучылар тавыш бирәчәк партияләрдән сайлана. Дәүләт Думасына узу өчен партияләргә сайлаучыларның кимендә 5% тавышын җыярга кирәк. Дәүләт Думасы конституцион һәм федераль кануннар кабул итә. Хөкүмәт эшен контрольдә тота, аның рәисен һәм урынбасарларын, министрларны билгели. Түбән палата шулай ук үзәк банк җитәкчесен, хисап палатасы рәисе урынбасарын, кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкилне раслый, амнистия игълан итә ала. 2016 елда Дәүләт Думасына 4 партия узды. Ул вакытта Татарстаннан 15 депутат сайлана. 6-сы бер мандатлы округлардан, 9-ы партия исемлеге буенча. Быелгы сайлауда бер мандатка 17 кеше дәгъва кыла. Быелгы тавыш бирү нәтиҗәсендә Дәүләт Думасының 8-нче чакырылыш депутатлар составы ачыклана. Алар 2026 елга кадәр, ягъни 5 ел эшләячәк.
Дәүләт Думасына депутатлар сайлау беренче тапкыр 3 көн дәвамында уздырыла. Һәр сайлаучы үз участогында 2 бюллетень ала. Берсендә теркәлү урыны буенча 1 мандатлы округтан кандидатлар исемлеге, икенче бюллетеньдә үзәк сайлау комиссиясе теркәгән 14 партия исемлеге булачак. Кайсы участокта тавыш бирегә икәнне ничек белергә, моны Россия үзәк сайлау комиссиясе сайтының цифрлы хезмәт күрсәтү бүлегеннән карарга мөмкин. Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең Telegram каналындагы "Минем сайлау участогы" дип аталган чат-бот ашада аңлап була. Кемнең кайсы участокка беркетелгәнлеге турындагы мәгълүмат Мой голос онлайн порталында да бар. Үз участогыңны үзең теркәлгән адрес буенча белеп була. Сораулар туган очракта Россия үзәк сайлау комиссиясенең кайнар линия телефонына шалтыратырга мөмкин. Ул тәүлек әйләнәсе эшли. Кайнар линиягә дүшәмбе 20 сентябрь кичке 6-га кадәр мөрәҗәгать итәргә була. Шулай ук сорауларны Татарстан үзәк сайлау комиссиясенә юллый аласыз. Телефон номерлары безнең экранда күрсәтелгән. Казандагы бердәм мәгълүмат үзәгендә әлеге минутларда бу көннең икенче матбугат очрашуы башланды. Анда безнең хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшли. Гөлназ, журналистлар сорауларына җавап бирә башладылармы инде? Хәерле Фәнис, без бердәм мәгълүмат үзәгендә биредә иртәдән сайлау участоклары ачылганнан башланды. Һәм инде 3нче көн дәвамында шулай республикада булган сайлау барышы турында иң соңгы мәгълүмат шушында тупланады. Берничә минут элек кенә монда республикадагы санитар-эпидемиологик вазгыятькә багышланган матбугат конференциясе башланды. Сорауларга республиканың Роспотребнадзор идарәсе башлыгы Марина Потяшина һәм республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Владислав Винниченко җавап бирә. Билгеле булганча республикада 3000-га якын сайлау участогы, аларда 3 миллионга якын кеше тавыш бирәчәк. Билгеле, өйдә сайлаучылар да бар. 22 мең участок сайлау комиссиясе әгъзалары, алар һәм тавыш бирүчеләр арасында куркынычсызлык таләпләре ничек үтәлә, кимчелекләр күзәтелмиме, шул хакта да сөйләячәкләр. Их более 700 на сегодняшний день. Где-то ковид, где-то грипп открылся. Это уже по решению с администрацией поликлиник, больниц, также согласование с ЦИКом. Значит, не хотелось бы говорить о тех цифрах, сколько на сегодняшний день привито, так как это нет на цели достичь какого-то показателя в этом вопросе. Республикада ковид буенча хәл киеренке кала, шулай да сайлау участокларында барда тәртип, җитди кимчелекләр күзәтелми дип билгеләп үттеләр. Биредә матбугат конференцияләре көн дәвамында барачак. Экспертлар, белгечләр, иҗтимагый палата вәкилләре, кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең дә чыгыш ясауы көтелә. Без аларның фикерләрен сезгә җиткереп барырбыз. Фәнис. Рәхмәт, Гөлназ. Турыдан-туры элемтәдә Гөлназ Сайфетдинова иде. Татарстандагы сайлау участоклары ачылганнан алып ябылганга кадәр коронавируска каршы эшкәртелеп торачак. Ишек тоткалары, өстәлләр көнгә берничә тапкыр сөртелә. Участокларда санитар таләпләрнең барысы да үтәлергә тиеш. Алар нидән гыйбарәт соң? Хәбәрчеләребез әзерләгән материалны карыйк. Куркынычсызлык чаралары сайлау участокларына аяк басу белән башлана. Менә шундый җәймәләр антисептик белән эшкәртелгән булачак. Алга таба сезнең тән температурагызны үлчиләр. Шулай ук кулларыгызны эшкәртәләр. Һәр сайлаучыга битлек, перчатка һәм үз каләме бирелә. Идәннәрдә махсус билгеләр ясалган, алар кешеләрдән бер-берсе арасында метр ярым ара калдыруны сорый. Куркынычсызлык чараларын сайлау участоклары әгъзалары да сакларга тиеш. Алар эш урыннарында махсус халатларда утыра. Моннан тыш әлбәттә перчатка, битлек һәм вирустан саклый торган махсус җайланмада кияләр. Сайлаучы белән алар арасында махсус экран, бу шулай ук саклану чарасы. Кабиналар быел ачык, аларда пәрдәләр эленмәгән. Бу һава аларда гел алмашынып торсын өчен шулай эшләнгән. Сайлау участогыннан чыгу өчен ишек залның бөтенләй икенче ягында урнашкан. Димәк, сайлауга килүчеләр һәм китүчеләр бер-берсе белән кисешми дигән сүз. Бүген Казанда барлык тавыш бирүчеләрне дә күңел ачу чараларында көтәләр. Бүләкләр уйнату дисеңме, җәмәгать транспортында бушлай йөрү, танылган артистлар катнашында концерт, тамаша карау. Сайлауга барып кайткач, махсус белезек ярдәмендә кайда ничек күңел ачарга мөмкин, бу хакта Илдар Софиуллин. Тавыш биргән һәркем сайлау участогында махсус белезек ала. Аның ярдәмендә җәмәгать транспортларында бушлай йөрергә, дәүләт һәм шәһәр музейларына һәм бүген узачак барлык мәдәни чараларга керергә була. Шулай ук 12нче модель 36 iPhone-ның берсен утарга да мөмкин. Моның өчен үз сайлау участогында тавыш биргәннән соң фотога төшәргә һәм Мой Татарстан хэштегы белән сурәтне социаль сетьләргә куярга кирәк.
Шулай ук участокларда иң кирәкле азык-төлекне сатып алу бәясе буенча тәкъдим итәчәкләр. Үзенә күрә сайлау ярминкәсе бу. Игенчеләр сарае янында бүген Тәмле Казан дип исемләнгән фестиваль дәвам итә. Акбарс Арена стадионы янында зур концерт оештырыла. Биредә Салават Фәтхетдинов, Умар Турман, Олег Газманов һәм башка артистлар чыгышын тыңларга була. Кичке сәгать 10-да Казан су елгасы өстен салют балкытачак. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Акбарс Арена стадионы янындагы концерт кичке 7-дән безнең каналда турыдан-туры күрсәтеләчәк. Димәк, илдә бүген Россия Дәүләт Думасының 8-нче чакырылышына сайлауның соңгы көне участоклар кичке 8-гә кадәр ачык. Тавыш бирү барышын безнең хәбәрчеләребез дә күзәтә. Татарстан хәбәрләренең чираттагы махсус чыгарылышы көндезге 1-дә булачак. Күрешербез.